Абый, Hayırlı gün. biz bugün sahne артында Тинчурин театрының әйдәп баручы актеры һәм Татарстанның халык артисты Илгизәр Хасанов белән сөйләшеп утырырга булдык. Илгизәр әфәнде шушы көннәрдә үзенең 65 яшьлек юбилеен бәйрәм итте. Сезне котлыйбыз. Барлык тамашачылар исеменнән, онлайн безне караучылар исеменнән. Илгизәр абый, менә беренче сорау сезгә бирәсе килә. Менә сез 65 яшькә җиттегез, Татарстанның халык артисты булдыгыз. Сезне барысы да ярата, хөрмәт итә, хәтта фәрештә дип әйтте баш режиссер. Фәрештә кебек кеше дип. Менә бар яктан да шундый кешенең яратуына лаек булыр өчен нинди актер булырга кирәк ул? Tırışıp işlerge gerek rolümü. Sakında kişiler termi bu işte tuğan hız bilen işte kış eteret sanatga keler. Kilöyle betiremeyin. Biz şöyle dip söyledik. Olay bir şeytan kebek menamına kirip yollasa şakmayın. Sizlerge başı bulasın dep oylayım. Şöyle biz iteterek. Olgan hınarına hılaflık getirmezke. Doğru buluklara gerek. Üzüsünde işlev sıralarına akılsa. Mana meni iskal şuram Marcel Hakimovichna master bas oldu. Kurs жетекшісiydi. Ол бәлкім Станиславский тарапынан айтылған сөз болғанdır. 95% ішлеу тырышып өзісінде. 1% анам сәләт деп етіремін. Сездә аның ничә проценты сәләтнең һәм ничә процент тырышлык? Аны үлчәп караган юк, минем 100% тырышлыктыр. Неме теге режиссер Загедурен Исмаилович мені көрсетугәдер премьер алдынан анда күреше яна барып анда теге мен яратам үземә шанып sizlerine butak premier alınsa butanmazsa ne şankara bir tek şirkete varıp sizlere kapatlayayım bir tane direkt isimle tıkıldırayım şu vakta gelip müşari yapayım burada bir setan unisun üzerine ana çıkasına hazır unisun şunda bize müşariler beraber şu tamam Tege eltirliksiz sahnaga men ishib oldim. Shu bilan shu masala hakim etgan fikr bilan aytib qoldirgan bizga o'zi aytgani o'zi ustida ishlab bo'lsa. Ana shu tege ishlav natijasida odam salatda borliqqa keltirgandir shunday sen salatingda to'g'ri ko'rinib turgandir. Shunday o'zim Üstünde maqtarga yaratmın bir de. Шулай да сезгә Илгизәр абый театр җыны кайчан кагылды? Ул мәктәптә укыганда җыенчы кылсалар. Беренче вакытта мәктәптә драматургия эшли башлады. Шунда көтмәгәндә килеп чыккан әйбер инде. Шул җитәкчебез Әнвәр абай Ахман белән şakır balıp şunda eftek debütadırıya kolumda kitap şunda senaryolar var idi şiirler, hikayeleri şundan hatırlayayım
birinci teatr spektaкльден үзік, аннан соң шаткалардан шул үзік бар еді, шуны оқытып қаратты енді. Шуны оқытып қаратты да, тырышыбырақ, ол уақытта да тырышып оқып шықтым. Яра мына бұсын көшеріп ал деп, меңа заданиесін берді де, шуннан әкірін генә шул драматургиясына йөреп, ул мен үземнән әйтсәм, сәхнәгә беренче мәртәбә чыктым. Тамашачыларның теге спектакль беткәч дип әйтгәндә, кул чабулары шул хәтле рәхәт булды. Баштан яшен кебек кенә урын кәрәмәте. Бу безгә моны кул чабу бит халык. Шуның теге шактый еллар шуның рәхәтен табып спектакль уйнаганнан соң дип әйтим мин. Шуның белән куанып эшләдем. Хәзер инде шактый еллар узгач, алай гына түгел, халыкның кул чабуына канәгатьләндерми. Әгәр дә халык сиңа кул чаба икән, ни өчен чапканын белергә тиеш, аңларга тиеш дип уйлыйм. Шуңа күрә бирсәм дә барыбер эшләүне туктатмадым. Илгизәр абый, менә беренче театрны искә алдыгыз. Анда нинди роль башкарган идегез? Фатих роле. Теге Бивиан Акрабит. Әйе. Анда теге хезмәтче Фатих роле. Шунда уйнадым. Шаткаларда старосты Дәүле ролен уйнарга туры килде. Теге әле вакытта укучы бала булсам да бик рәхәтләнеп уйнадым мин аны. Менә бездә дә бит театрда әле күптән түгел генә беренче театр куелды. Шул спектакльне караганда искә төштеме шул яшьлек еллары? Әлбәттә, ничек булыр икән, нәрсә булыр икән дип карадым менә. Ләкин үземнең рольне күрмәдем, анда ул Фатих ролен кертмәгәннәр икән. Кызганычка каршы. Анда теге режиссер кирәкме дип сорагандыр бәлкем. Анда теге динамикасы туктатамы, нәрсәме, яңа анысын күрмәдем Фатихны. Илгизәр абый, сез бит 57 елда Казан шәһәрендә туып үскәнсез. Шулай бит? Сезнең балачак еллары, яшүсмер еллары шундый бигрәк тә шәһәрләрдә ул шундый коммунизмның котырган вакытына туры килгән бит инде. Бер тел, бер халык дигән лозунглар булган бит инде, партия. Шул вакытта менә сез үзегезнең идентичностьны дип әйтик инде, үстәнгәнлекне ничек саклап калдыгыз һәм татар артисты була алырлык дәрәҗәдә? Телне дип әйтәсез. Әйе. Беренчедән шәһәрдә тусам да, Киров районында. Ул минем торган җир урысча Ягып Исламбада, татарчасы Җиләк бистәсе дип аталар. Бездә нәкъ алда кебек үзебезнең йортлар белән торалар. Һәм анда шулай ничектер кирәк. Нәкъ алда кебек урамнар, менә безнең бер урам, минем әти белән Камы тамагына. Шушы күрше йортларда, күрше авыллардагы авылдашлар яшиләр иде. Минем теге үз йортлары белән торган балалар, татар балалары дип әйтгәндә, балалар бакчасына йөргәннәрдер. Минем әтинең әнисе бар иде. Ул безне карады инде. Әни белән әти эштә чакта без аның тәрбиясендә үстек. Татарча. Балалар бакчасына йөрмәдек. Аннан соң без
балайды ғайлада. Мен ең кішкенесі, екі апа, бір абай. Олар Ершов районында Езлі 13-ші мектепте оқыдылар. Татар мектебі. Бірінде рус тілі жоқ, рус класслары деген русия оқыту жоқ. Олар оқыдылар. 64-ші жылды енді мен де шунда, шул мектепке бардым. Русияны бірге ойнап өскен бір рус малай бар, шулардан ғана нәрселер ғана үйрене башлаған болған. Көбісінше үйрене керек. Русия мен мектепте үйрендім. Оялғанда шықсан гел татар тілі, гел татарша, гел татарша. Шаңқыра мен қайбір тапшыруларда урысшары болса, барып Москва тырышам, әмейтамында акцент, әйтамында оңайсылғанам деп. Әлбетте мына бір нәрсе болды. Бебенур киносы түшкенде мені Юрий Николаевич Фитинг, Петербург режиссері уполномоченный берді мені. Кинопробы ясаған уақытта қарайым, театр артистлары келелер, кинопробы өтелер, тегілер татарша сөйлей. Татаршаға урысша, татаршаға тәржіме етелер де, татарша өттілер. Мен атыттарға, мен тәржіме етеймін, жоқ, сен урысша. Сен урысша, мен сен уполномоченный өресің. Тәржімесіз урысша. Анарсын ера, мен мұны алғашта яқтыладым еді бек гейбетлеп. Съемка бітті. Мені шоқанып тұрам, айтам, бұл түзгендір енді менің бұлай ұрғыша сөйлегенге. Озвучкаға айтам, мен келмеймін енді, башқа кіші отырған. Жоқ, сен өзің боласың. Әлбетте мен мұна іштен шоқанып сеніп қойдым енді. Айтам, демек, бар ұрғыша акцентім болса да, бұл менен озвучкасында менен ішлетейін деп. Шоң көрі мен гүл татарша. Илгизар абай, әміне студент ылларығызын еске алсақ, міне Марсель Салимжановта оқыдым дедіңіз. Шулай бет енді? Марсель Салимжановты неше керек еске аласыз ол йылларны? Шақсан тоқтарынан ең талантлы режиссер еді. Драма қойса да, комедия қойса да, режиссер бұға бек талантлы кіші еді. Айтам деді, оның бір сүрі істі қалды. Енді біз уақытта театр училищесін бітіріп келедір екілік, үшінші курста болғанда ма, білем, жайы келіп, білем, бізден қанаған болмышандар, бізден әзірек ялқауланғанды көрді мүдір. Шу уақытта әйтті, әгер мәнәдей, шушы курстан ішкіне студент, артист болып ішлейкен, ішлеп қолай екен, мен тыныштап ойлалам, өзімнің вазифамды башқардым деп. Шындай сөздер. Мәне, әгерде ол исән болса, исән келіш көрден ол менің театрда ішлегені. Ол бек қанағат болған дор еді. Менің айтасы келе, мен де оның сөзіне шушы еткен сөзге тоғыры болып қалыра тұрыштым да енді. Оңай фикіріне айтасы келе. Сіздің курстан бет үш күні түгіл, көбірек артист ішлей бүгін театр? Біздің қазіргі уақытта Камал театрында Татарстанның халық артисі Асад Хисматов ішлей. Тинчурин театрында менің білен бірге оқыған Татарстанның қазағын артисті Люция Галлямова. Тайынвада мені олар башта Минзаля театрында шәп алдылар. Зәйттун Яркайы біләм Әлфинур Исламова.
хәзерләр алар. Шушы еллар Дәвани белән дәвати. әйе дәвәти. Шунда режиссер бул эшли зәйтү. Кайберләр тормыш Зөфәр Харисов. булганнар. Юк, Зөфәр Харисов физкультура бетерде. Режиссер булып. Без аның белән шу инде физкультурага кирип караган идек шу вакытларда. Ләкин әйтергә кирәк, алдыга шикелле була, мин анда кире алмадым. Шуңа мин экзамен биргән вакытта театр училищесына шушы Мастер Хаким җитәкчелегендә набор башланды. Шуңа аның белән шул вакытта танышып калдым. Аннан соң мен әйтәм, бетергәнчтен театральныйны күбебез театрларга китешкә. Ул Минзәләдә, Әлмәттә яңа ачылган кебек Шалды театрында. Аннан соң хәзер кем алгаеп пенсия чыгып китте. Әлмәттәге артистлар Казанга кайттылар да башка эшкә киттеләр инде алар. Һәр кешенең үзенең битен теләге. Эшләсә яңа эшләшмәсә яңа. Мына күбрәк шайтан илагандыр. Без шул хәмәр белән калдык. Менә үзегезнең Тинчуринга килгәнне хәтерлисезме? Ничегрәк булды Тинчуринга килү? Сез бит әле Минзәләдә дә бераз эшләп алгансыз. Минзәләдә мин армия катар шул направление белән бардым. Мин армия китәсе бар иде, мин әйтәм, инде теге училищене бетергәнне военкомнар көтеп торалар иде. Түзәтсезлек белән. Минзәләгә бардым да мин бер атна үттем икән, миңа шалтыраттылар. Идән повестка килде. Комиссиятәргә турды шулай. Тегеләй. Ул мин аннан инде гафу үтенеп рөхсәт сорап алардан Минзәләдән киттем мин. Ул 2 ел армия хезмәт итеп кайткач 80 елда августларда килдем мин Кремль театрына. Мин зарланмасым. Килдем, миңа рольләр була башлады. Иң беренче роль минем Макаевның трибунал спектаклендә мин Володяны уйнадым. Аннан соң тагын монда җегетләр югы, җегетләр. Миңа шул җегетләр роле күбрәк ләгә башлады. Аны хуҗаны сартында, Любовь подвязами менә уелды. Шунда мен әйбәт рольләрдән мин теге бушап тормадым. Шул елларда ук. Ләкин бер әйтәм. Шундай кызык хәл булды. Бер аның сүзе дә юк инде. Бер ике җөмлә бар икән инде. Кырган тугайларыма кирә туры килде. Минем 2 ел үзлегеп торган вакыт. Вот сүзен бирделәр дә ялганда күп булды инде. Кердем. Аякта, колларда калтырый башлады. Белмичек әйтеп бетергәнмедер ул җөмләләрне. Аннан соң спектакль беткәч җиттеләр инде артистлар. Син нәрсә булды синең белән? Күзеңә чыккан борыныңа калтырыйдыр дип шундай көлүшләр булды. Менә үзегезнең остазларыгыз дип кемне атый аласыз Тинчурин театрында? Минем Наил абый Шәйхетдиновны искә төшерәсе килә. Менә ул елларда инде ул теге комик рольләр уйнап дип әйтәмме, популяр башып киткән иде.
карасаң, аның уйнаган спектакльләрендә гел комик рольләр. Һәм мин аның белән Хуҗа Насретдин спектаклендә мин аның инде теге кызының җегете булып уйнадым, ул үзе Хуҗа Насретдин уйнады. Менә шул вакытта мин игътибар иттем. Ул уйнаган ролендә мине тамашачыга кайбер сүзләрне шулай итеп җиткерәдер иде. Халык шул сүздән көлә башлыйдыр иде. Менә. Теге ул хәтле кирәкле сүздә түгел ул. Менә шулай итеп кенә әйтеп куя, халык көлә. Менә мин шул вакытта аңа кызып карап торадыр идем. Карап әйтәм, менә шушы әйберне әйтәм, үземдә булдырырга икән дип. Менә мин Лайла абыйны әйтер идем. Аның белән шактый гына нарсын әле. Теге бакыйлыкка күчкәнче дә аның белән уйнарга туры килде. Гайфи бабай өйлән давай спектаклендә ул шараштырды без аның белән спектакльләрдә. Үзегезнең сагынып искә алган кайсы спектакльгыз бар? Мин сагынып искә алам. Уйлап куям, әйтәм, хәзер мин башка төрлерәк уйнаган булыр идем дип. Әлбәттә, ул хәзер мин уйный алмыйм. Анда Илюха Подвязовина мин герой уйнадым. Герой җегетне. Бенна бу вакытта чәчләр дә бар. Яшь җегет. Менә мин хәзер башкачарак, бәлкем көчлерәк итеп тә уйнар идем. Мин аны гел искә алам. Ул гына түгел, инде 40 елдан артык уйнап, төрле рольләр булды. Менә теге сагынып искә алганнар. Роман Солнцевның Флен Карт башлыйлар, карт сабыйларда. Шуны мин искә алам. Аннан соң тагын менә шушы еллардагы куелган спектакль. Без барыбыз да кешеләр. Аны мин зур да түгел. Ләкин язылышы буенча шул хәтле уйнарга материалы бар иде. Менә аны бер генә кирип чыгам. Улым белән очрашам. Шундай момент, ягъни менә шул хәл яратып рәхәтләнеп уйнатырга кызганыч. Юк, бармады. Аннан соң Йосиф Зөләйха спектаклендә менә сәүдәгәр роле. Мисал китсәң бар инде ул, менә кыскача шушы рольләр истә. Илгизар абый, сез үзегезне татар әдәбиятын яхшы беләм дип саныйсызмы? Юк, алыс килмәй. Мен теге 17 елга якын балалар белән эшләдем мин. Балалар үзәгендә. Әлбәттә, анда мин алар белән спектакльдән үзекләрдә аларга туры килде. Яз көне җитсә, яз көне җитә башласа, анда теге Муса Җәлилнең, Габдулла Тукайның шигырьләрен өйрәтергә туры киләдер. Шуңа күрә аларның шигырьләрен бик уятып белмәсәм дә, аларның иҗатларын беләм. Теге шигырьләрен һәрберсен Муса Җәлилнең дә, Тукайның да шигырьләрен өйрәтергә туры килгәчтен, аннан соң яшь вакытта мин теге мәктәптә Тукай ролен уйнаган идем. Мин аны уйнарга хыялландым, театрда, ләкин насыйп булмады. Шуңа күрә Тукай миңа бик якын. Әлбәттә, теге белмим, мактана алмыйм дип әйттем әйткәндә, ләкин без артистлар, без үзебезнең татар язучыларын, татар драматургиясын белергә тиеш. Соңгы арада укыган нинди әсәрегез менә бар?
Соңғы сыр мен мына мектепте бір мектепте шақырғандар Мұса Жәлил турында сценарий жазылды, мына шунда болышмассызмы деп. Артистлар белән эшләргәме. Менә шул вакытта мин хәзер Мұса Жәлилнең яңадан бер кат биографиясын карап җып чыккан идем. Әлбәттә, укырга минем теге рәсем ясагачтан вакытны шул якка борам. Спектакльләрне театрдан тыш. Umuman mana shu Musa Jalilning яңадан автобиографиясын карап әйтеп өйрәнеп искә чыгарып алдым инде. Анда шул мисала бер роль бирмән дип әйткәчтән инде менә ул иш килеп чыгар. Менә рәсем ясый дип әйттегез, үзеннән үзе шул темага күчик әле. Сез бит әле рәссам да. Рәссам теге профессионал түгел инде, үзе шәдеп әйтергә кирәк, ул кайбердер Uşa hobbi була, теге буш вакытта бер төрле шөгыль белән шөгыльләнүче дигән кебек. Ана мен шул рәсем белән мавыгам күптәннән үземне белә башлаганнан бирле, кулма карандаш тотканнан бирле. Башта теге мәктәптә укганда төсе карандаш кына булса, тора-бара ул гуашка күчте, аннан соң инде хәзер вакытта акрил белән ясап аташам. Илгизар абый, рәсем ул башта күңелдә туамы, әллә кагазда гына туамы? Күңелдә дип ул менә теге әйтәбез бит инде, менә театрда мин эшлисез килә бу эштә, театрда эшлисез килә. Менә анда да шул эштән инде теге шундый вакуум барлыкка килә. Үзеннән үзе менә шушы инде энергетика дип әйтим, менә чыгара кирәк. Шундый теге рәсем ясый белгәчтен, картина ясый белгәчтен, менә каядыр уже чыгарасы килә. Аннан соң теге темасына килгәндә аның хәзерге вакытта фотога төшереп була. Telefonları var. Bakşa менә минем бакча Түбән Асланда, анда барганда да, кайтканда да рәсем ясар өчен, картина иҗат итәр өчен табигать бик әйбәт, бик матур табигать. Кай вакыт ана хәзер шул интернет бар, аннан карап алам да, теге фотографиялар матур табигать төшерелгән фотографиялар бар. Шуны зурайтып, шуны ясап куям. Кай вакыт шулай үземдә дә туа андай темалар. Шундый бер ним бар минем. Төшне ясап ыргытты мин, төштә күргән әйберне. Нәрсә күргәнегез? Менә шундый бер нәрсә күрдем. Мине теге диңгездән чыгарып ташланганмын. Диңгез яркыйында ятам. Üstte ике кырыйда шундый зур кап-кара биек кыя. Һәм каршымда ай, түгәрәк ай. Менә шуны мин ясап куйдым аннары, торгач уянгач. Шундый нәрсәләр килеп чыга кай вакыт. Илгизар абый, менә көз узган көздә сез Ядәш спектаклен чыгардыгыз, бабай ролен уйнадыгыз. Бу Ядәш спектаклен искә төшерик әле бераз. Сезнең бабайыгыз, менә шушы бабайны уйнаганда татар бабайлары өчен сездә кимсенү булмадымы? Юк. Татар бабайы дигәннән. Бу бит инде теге уйлап чыгарган әйбер түгел. Монда режиссерның Сәрдәрнең бабасы реаль герой, реаль кеше. Ул миңа әйтте, син
давайте кіні ойнайсың деп та мен кетіп бере башладым. Қашан сөз берер екен деп. Сөз жоқ. Мен айтамын, қашан сөз болады. Раньше не будешь говорить. Мен айтамын, нешек. Ол менде соғыстан қайтқанда дәуәтенің де қолы жоқ еді. Еще сен деп бір қолың болмай шапсаң деп. Анары олдай қайтқашы уже мұнда yaşagan уақытта олдай сөйлесуге башлады дейді. Мына мені башталып тұрып қалған, мен айтамын, бір қолы жоқ, сөйлесмейді. Мен айтамын, сахнаға не сәйрен шыға екенсің. Мына ол анар мені сол бабасының тарихын, тұрмышын сөйлеп көрсетті. Образ боларақ мен ана өзіме ясай башладым. Ondan soң мына онда теге Рахимкулов жырлай сахна әйләнгән вакытта теге кафе сырмысында енді. Менің анда шул сәлдәрен сөйләгән, теге драматисен сөйләгән тормышы күз алдына килә. Рахимкуловны бик яратадыр идем, Габдулла абыйны. 65-нче елларда, 70-нче елларда бик шуңа популяр җырчы артист. Шул нәрсәләр минем искә төшә инде. Шуның белән мин буш утыра алмыйм сахнада. Шуңа күрә шуны уйлап, шуның белән яшәргә кирәк. Инде теге фикер, инде спектакль турында фикер сорауыгыз. Әгәр дә мен гади тамашачы булсам, мин моны карар идем. Шул еллардагы тормышны күз алдына китерер өчен мин дусларны чакырдым махсус. Бер 5-6 кеше. Мен әйтәм, менә нинди фикерегез булыр дип сезнең. Мен әйтәм, сездә минем яшьтә хәзер фикерегез ничек булыр әйтерсез. Гаҗәпкә каршыларга бу спектакль ошады. Ошады диделәр. Без карап утырдык шул вакыттагы безнең нәрсә булган Казанда, нинди заманнар булган дип искә төшереп дип карап утырдык дип. Шундый фикер булды. Начар дип, берсе дә начар дип әйтмәде. Каран кешеләр. Илгизар абый, хәзер бит менә Сәрдар Таһировский белән сез Турандык спектаклен әзерли башладыгыз. Сентябрь аенда премьерасы. Сезгә тагын роль бирде режиссер. Бу спектакль ничек башланып китте? Менә пристройда җыелдык итендә. Башта аптырадык. Сәрдар үзе кемгәчтә. Ничек булай икән дип, аннары кіріп, зор телевизорды күргәчтен, Сәрдарның үзен күргәчтен, бергә теге онлайн аркылы дип әйткәч инде, белмим, мен алай эшләү теге әйтмәсәм, нәрсәгә алай итеп эшлибез дип эшләп карыйк. Кызыклы тоела. Илгизар абый, 65 яшьтә сез уйнарга курыккан рольләр бармы? 65 яшьтә. Уйнарга курыккан менә бүген. Сезне куркыткан роль бармы бүген? Әгәр дә режиссер сиңа рольне ышанып тапшыра икән, димәк, режиссер сиңа ышана дигән сүз. Курку ул һәр рольне, менә мин санап чыгардым 90 роль. Һәр рольне алганда да уйнардан курку буладыр иде. Алгачта алган вакытта бик күңелле эшли башлагачтым. Ярар, алдан мына мин нәрсә күрсәтерме икән, кешене нәрсә белән шаккатырырмын икән дип уйлый башлыйсың. Аннан соң күпме шул кадәр роль уйнап, аны кабул итә килми. Менә кабатлаудан мен куркам. Менә шул теге роль биргәч, режиссер роль бирде, ышанып тапшырды. Бу бер үзеңә эшләү түгел. Синең белән
режиссер да ши. Илгизер абый, менә сез нинди күренекле кешеләрнең сүзләрен, высказываниеларын яратасыз? Олай высказываниеларын дип, ул эшләү вакытында я берәр шундый ситуация дип әйтимме, шул вакытта искә төшә. Миңа күп очракта әтинең әйтеп калдырган сүзләре. Менә шундый булганда болай, мә, Мәсәлән, моны менә теге гади генә әйткәндә әйтәдер иде. Эшләгән чакта киемеңнән көләрлек булсын. Чыккан чакта кеше янына киемеңә карап кеше көнләрлек булсын ди. бик гыйбрәтле сүз. Мин теге без бит яшь вакытта колакта башта калса, кала калмаса юк, онытабыз. Аны без нәрсәгә моны әйтәйин дип әйтергә вакытта уйлыйбыз, әйткәнбездер. Үзең өлкәнәя башлагач, һәр эшләгән эшеңдә шушы әтиңнең әйткән, әнинең әйткән сүзләре искә төшә. Аннары уйлап куябыз, менә борынгыларның мәкаләләре, әйтемнәре куян килеп чыкканын без шунда аңлыйбыз. Оказывается. Тагын бер шул сүзе бар, теге бер нәрсә эшлибез дә, әти күрсәтә инде миңа аны эшләргә ничек. Менә каян белдең дип сорасалар, әтидән белдем дип әйтмә, үзем белдем дип әйт. Шундый сүзләрне теге ярымша сүзләрне әйтеп калдыра хәтердә. Үзегез балаларны, оныкларны ничек тәрбиялисез менә? Хәзерге оныкларны тәрбияләү авыррак инде, аларның үзләренең фикерләре күпне бар. Үзләренең фикерләре карап торам мин оныкка. Мин акыл түгелме ул хәтле, или мин шул хәл акыллымы дип шундай сүзләрдән. Әле менә теге 3нче класста укый. Белмим, миңа карапмыдыр, театраль кружокка йөри. Ана сәле менә 2 мәртәбә җибәрде. Режиссер булырга теләге бармыдыр, үзе сүзсез сценарий эшләп, телефонын куйган бер читкә, үзе тегендә уйный. Режиссер керә әйтәм, мин аның чагында алай эшләп йөрим, болай теге уйныйдыр инде, теге сугыш, шундай ниләрен теге телевизорда күргәч, сугыш, теге атышып дигән кем шундай. Моның бөтенләй зурларча бу үзен режиссер хис итеп, артист булып уйнавына менә гаҗәпләнгән бар, гаҗәпләндем. Чыгар микән тагын бер татар артисты, режиссеры? Әгәр дә иренмәсә, ул шапка югалмаса, чыгар теләге булса, югалмаса теләге. Ул инде мәктәптә ана шунда итеп теге йөргәләп алдым. Не буду дип әйтсә, урысча. Үзенә карасын, үзенә караш. Ана эшләп кешене андый эшкә тартырга кирәкми. Илгизер абый, менә 65 яшьтә үзегез нинди өметләр, хыяллар белән яшисез бүген? Өметләр, хыяллар. Хәзерге вакытта без кешегә туган көн белән куткан вакытта иң беренче сәламәтлек дибез бит. Акча да түгел, ни дә түгел. Сәламәтлек булса, барысы да булыр дибез. Шуңа күрә Алла бирсә, сәламәтлек булса, Алла таба. Шулай хыялланып торам,
ümit iten roller bulup dururdik. Ana. Рәхмәт Илгизәр абый, сезне тагын бер тапкыр 65 яшьлек юбилеегыз белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык сезгә. Үзегез әйткәндәй, яңа рольләр һәм без сәхнә артында Татарстанның халык артисты Илгизәр Хәсәнов белән әңгәмә кордык. Күрешкәнчегә кадәр, Илгизәр абый, сезне сәхнәдән күргәнчегә кадәр. Рахмат.